Татар аш-су бүлмәсендә Башкортстан кунаклары. Тәмле көрәшнең алдагы чыгарылышында Башкортстанда яшәп иҗат итүче юморист-пародист Мирхат Гайсин һәм Илшат Яппаров көч сынашачак. Кайсы кунагыбызның ризыгы тәмле булыр да, кайсы кунагыбыз җиңеп чыгар. Барысында шимбә көндезге 11-дә ТМТV каналында Тәмле көрәштә күрерсез. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.